Җиһанга яңа көн туды. Хәерле көн, Татарстан. Һәр барчагызга яхшы кәеф, шатлыклы хәбәрләр һәм уңышлар теләп, мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә хәерле эш көне телибез. 18 март дөньяга бик күп талантлы шәхесләрне бүләк иткән көн. Бүген иртәбезне матурлап, телевидениега яз кояшы кебек нурлар чәчеп, җылылык бөркеп, гаҗәеп гүзәл Миләүшә ханым Нуруллина килеп керде. Бүген аның туган көне. Бүген генә түгел, ул һәр яңа көнне елмаеп каршы ала. Бар нәрсәгә мәхәббәт тулы күзләр белән карый. Тормышында булган гади шатлыкларны да гаҗәеп бер нечкәлек белән рәсем итеп төшерә ул. Миләүшә ханым, исәнмесез? Туган көнегез белән. Рөхсәт итегез шушы матур чәчәк бәйләмен сезгә бүләк итәргә. Бик зур рәхмәт, Айзилә. Шундый матурлар. Сезнең исемегез дә бит чәчәк исеме, Миләүшә. Әйтерсең лә, әтиәнигез күренекле язучы Вакыйф ага Нуруллин һәм инде Нәзакәт ханым ак биләүдән үк сездә чәчәкләргә карата мәхәббәт уятырга теләгән. Менә шундый зыялы татар гаиләсендә үскән Миләүшә ханымның бала чак елларын искә төшерик әле. Мин тудым Зәңгәрле дигән авылда. Әни ул чакта декрет отпускын үзенең әниләрендә үткәргән инде. Мин хәтерлим, әби белән безнең сыер өчен үлән җыйганда бик әйбәт иттереп, тотып, карап, чәчәкләрне сөйләшеп, исемнәрен атап, менә шулай иттереп җөрдек инде кырларда. Сез авыл исемен әйттегез, нинди район бу? Балык Бистәсе районы. Минем иң яраткан районым. Без инде менә әйтеп киттек, сезнең әтиегез күренекле язучы Вакыйф ага Нуруллин һәм инде менә шушы язучы гаиләсендә тәрбияләнү ул сезгә нинди мөмкинлекләр бирде? Пишет машинасы тавышына йокыга киткәнемне бик әйбәт хәтерлим. Димәк, сез бишек җырын тыңлап түгел, әдәк менә шушы шулайрак килеп чыкты. Минем улларым, минем 2 улым бар. Алар инде майлы буяу исенә йокыга киткәннәр дә, уянганнар да инде шундыйрак килеп чыкты безнең гаиләдә. Димәк, сез әйтеп киттегез инде менә шулай табигать кочагында чәчәкләр карап үстегез иде, әйеме? Һәм инде шуннан сез шулай итеп мәхәббәт уянды, әйеме? Күңелгә кереп сеңде. Мәктәпне тәмамлаганнан соң сез Казан Төзелеш инженер институтының архитектура факультетына укырга кергәнсез һәм аны 1983 елда тәмамлыйсыз. Менә үзегезнең күңелегез теләгән эшкә килеп кергәнче урау юллар узарга туры килдеме сезгә? Дөрес әйтәсез, Айзилә. Мин алыштырдым бер генә эшне түгел. Укытучы булдым да мин, рәсем һәм сызым укытучысы урта школда. Реставрация конторасында эшләдек инде архитектор булып. Яшь тамашачылар театрына кирдем, реклама художнигы булып. 92 елны. Менә шунда рәсем ясарга башладым инде. Анда бик зур цех барые, вакыт, буяу. Менә бу натюрмортлар ясау, ул кайчан барлыкка килде? Яисә инде сез менә шушы эшләрне башкарганда да параллель рәвештә рәсем ясый идегезме? Юк, менә рәсем ясау ул бер көндә башланды. 6 июнь 1992 елны мин үземнең икенче менә шәхес буларак туган көнем дип атыйм. Менә иртән уяндым да аңладым мин художник икәнемне. Беренче дә рәсемгә төшергән чәчәк иде ул. Ул минем кул белән эшләгән шикелле түгел иде. Архитектура факультетында да өйрәтәләр классик стиленә. Бу менә яңа шәхес туган көнне импрессионизм стилендә чыкты бу эш минем. Шул көннән классик стильгә кайтыш булмады. Импрессионизм стилен популярлаштырам инде 30 ел. Нәрсә белән җәлеп итте сезне әлеге стиль? Беләсезме, стиль ул бит кешенең эчке дөньясын күрсәтә. Импрессионизм ул бит кешенең үзенең нинди буларак шәхесен күрсәтә.
ләки син эмоциональ, темпераментлы, сабырсызлык кеше булсаң, шул импрессионизм бик тә әйбәт була аңа. Мин шундыйрак инде. Аңлашылды. Шунысын да ассызыклап әйтергә кирәк, Миләүшә ханымның рәсемнәре Татарстанның сынлы сәнгать музеенда, Милли музейда, Германия, Италия, Канада, Австралия, Төркия кебек илләргә таралган. Ә күптән түгел Хәзинә галереясында Миләүшә Нуруллинаның гади шатлыклар күргәзмәсе ачылды. Миләүшә ханым, димәк, сезнеңчә без шатлыкларны нәкъ менә чәчәкләргә карап тоя алабыз. Шулаймы? Дөрес, Айзилә. Чәчәк ул бит бала шикелле. Ул туа, аннары зурая, аннары картлыкка да. Димәк, сез аны кешенең менә шулай, кешенең дә бит әйеме, менә ул ел фасыллары дип әйтәбез инде. Ел фасыллары, Чәчәкләрнең дә шундый фасыллары була, әйеме? Һәр фасылы үзенеңчә матур. Ә иң яраткан чәчкәләрегез сезнең? Тюльпан диермен инде. Ләкин ул беренче чәчәк без кыш биткәч күрәбез аны. Бигрәк эмоция күп аңа карата. 2004 елдан башлап сез уникаль социаль мәдәни проект башлап җибәрдегез. Син рәссам, биредә һәм хәзер. Әлеге проект кысаларында меңнәрләгән кеше үзен рәссам итеп тоя алды. Менә бу проектның үзенчәлекләре турында сөйләп китек өчен. Ничек итеп менә шулай бер дәрестә кеше рәссам булып чыгала? Рәссам булып чыгарырга мөмкинлек юк инде. Ул үзенең рәсемен алып китә. Бөтен материалларны үзебез бирәбез. Мин бик нык әйбәт аңлатам, ярдәм итәм. И шул майлы буяу белән киндердә багет рамасына кидерелгән рәсемне алып китәләр шул ук көндә кешеләр. Менә шушындыйрак проект килеп чыкты. Анан сез бер интервьюда укыган иде, менә шушы рәсемнәргә карап, кеше үзенең күңел халәтен күрә ала дип, әйеме? Хәзер килеп чыкты сүз арт-терапия дигән сүз. Бөтен кеше ишеткән аны. Ишеткәнбез бар. Менә рәсем белән, музыка белән, бию белән, җырлау белән кешеләр үзенең рухын, иштәлек дөньясын давалыйлар һәм үзгәреп китәләр. Димәк, бу нидер бер психологик юнәлеш, әйеме? Дөрес. Һөнәргә өйрәтү безнең төп максат түгел ул. Ә менә кешенең үзенә карата мөнәсәбәтне әйбәтрәк яхшырту, менә шушы булыр инде төп максат. Гүзәллекне күрә белүче Миләүшә ханым бүгенге көндә нинди хыяллар белән яши? Хыяллар күп инде. Шундый әйбер ул бик күп сөйләшә башласаң алар турда, алар бит тормыштан югалалар. Әмма ләкин мин әйтәм, бер минем шундый матур сирем бар. Мастер-класслар инде ул проект дәвам итә. Ансы белән бик әйбәт инде. Менә минем шикелле, минем яшьләрдәге 50-60-70 яшьләрдәге хатыннарны җыеп клубка шундый бию клубын оештырам. Сез биргә яратасыз димәк? Бик яратам. И шуның белән тагын дөньяның шатлыгын, дөньяның матурлыгын күрергә менә бик тә хыялланам. Бу хыялларыгыз һичшиксез тормышка ашыр дип без бик өметләнәбез, Миләүшә ханым. Бүгенге туган көн иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Әлбәттә инде менә шушы хыялларыгызны тормышка ашырганда уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт, Айзилә. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшырубызны дәвам итәбез. Алдагы минутларда без Яшелүзән районы Кечер Шырдан авылына сәяхәт кылырбыз. Биредә туристлар өчен махсус җәяүлеләр маршруты төзелде. Фидакар якташлар бөек мәгърифәтче, татар галиме Каюм Насыйри исемен мәңгеләштерүдә зур эш башкара. Тулырак Мөршидә Җиһан әзерләгән видеоязмада.
Каюм Насыри татар мәдәниятендә инқилаб ясаган мәгърифәтче галим. Яшел Үзән районы Кече Шырдан авылында Каюм Насыри истәлегенә багышлап китапханә, музей ачылды. Әдәбиятның төрле жанрлары, музыка жанрларына караган китаплар бердә җыелган. Каюм Насыриның Казандагы музей утары директоры Раушания Шәфигуллина бөек галимнең Татарстан мәдәниятенә һәм фәненә керткән аерым өлешен билгеләп үтте ачылу тантанасында. Мондый төр мәдәният учагы өчен иң зур бүләк китап. Әдәбият галиме, филология фәннәре докторы Зөфәр Рәмиев үзенең һәм хатыны галимә Резида Ганиеваның китапларын бүләк итте. Монографиялар һәм аерым китаплар. Резида хезмәтләре. Бу аерым киштәдә булачак. Әле күптән түгел генә Резида Ганиева хөрмәтенә истәлек тактасы да куелган иде. Шырданлылар Резиданы бик хөрмәт итәләр һәм аны зур галим итеп таныйлар һәм ул яшәгән нигезгә истәлек тактасы да бүген кую булды. Рәхмәт аларга. Шырданлылар үзләренең кешеләрен хөрмәтли беләләр. Каюм Насыри туган ягын ият итү һәм истәлекле тарихи вакыйганы күрергә дип кунаклар кайтты. Бу милләт яшәешендә уникаль күренеш. Халыкның үзенең арасыннан чыккан шәхесләре, кызлары, уллары шушлай итеп авылны, телне, милләтне яшәтү өчен тырышалар. Мен моны бик зур бәялим. Без әлеге Шырдан җирлегендә, шушы авылда, Каюм Насыриның туган авылында, татар халкына зур шәхесләрен биргән авылда әлеге музейның ачылуы үзгә бер вакыйга төсен ала. Ул мәдәни вакыйга. Беләсезме? Bir яктан караганда бу авылда да кешеләр саны шактый кимегәнлеген әйтәләр. Ләкин шул ук вакытта нәкъ Каюм Насыри һәм аның дәвамчыларының Резида Ганиева һәм башкаларының шушы җирдә үскән булуы, аларның халкыбыз тарихына, мәдәниятына керткән өлешен аңлау, тоемлау кешеләрдә кызыксыну уята. Безнең Шырдан авылында Каюм Насыри исемендәге гыйльми үзәк булса, яхшы булыр, дөрес булыр иде дип хыялланган иде Резида Ганиева. Аның васиятен Асия Гобайдуллина чынга ашырды. Бу эшләрне эшләр өчен фонд оештырырга туры килде. Матди якны, акча якны мин үзем проект оешмасының җитәкчесе. Без үзебезнең эшләгән акчадан bir өлешен кулланып бу эшләрне эшләп чыктык. Грантлар буенча безгә менә быел гына президент гранты буенча булышу булды. Өлешчә менә шушы технологик мебель дип әйтәбез, технологиясе бар бит инде һәр бер нәрсәнең мебельне аларга өлеш керттеләр. Мәчетне төзегәндә халык булышты. Монументны төзегәндә, беренче монументны 15 елда Бөек Ватан сугышында 70 ел булган вакытта Көннәрдә ул монументны без сафка бастырдык. Ул вакытта да халык өлеш кертте, 30% халык үзен җыеп бирә алды. Асия Гобайдуллина ярдәме белән Каюм коесы яңартылган, мәчет төзекләндерелгән. Авылда җәй көне чәй йортында ачып, шифалы үләннәрдән әзерләнгән чәй белән сыйларга җыйналар. Алай гына да түгел, Каюм Насыри иҗаты һәм тормыш юлы белән танышырга теләүчеләр иркенләбрәк ял итсен өчен киләчәктә кунакханә төзелү уе да бар. Бу кадәр эшне үзегенә башкарып чыга алмый әлбәттә Асия ханым. Аңа волонтерлар ярдәм итә. Китаптан да зур байлык юк, шулай бит китаптан да зур нәрсә юк татар халкы өчен. Менә бу безнең китапханәнең иң зур байлыгы әлеге көнгә, менә бүгенге көнгә. Каюм Насыри үзе исән вакытта нәшер ителгән китаплары. Берничә китабы, шулай ук календаре без китап укучыларга тәкъдим итәчәкбез. Без бу китапларны беләсезме? Шуны зак изләдек. Төрле җирләрдән изләдек инде. Менә Асия кызы Гобайдуллинага шундый кеше килеп мөрәҗәгать итте инде. Миндә аны китаплар бар. Борынгы китаплар дип инде Каюм Насыри шурындагы китаплар дип. Без Башкортстанның Күгәрчен районы Күгәрчен авылына барып, Нигъмәтулла Вахапов дигән кешене табып,
аңар мөрәҗәгать иттек. Бу безнең өчен зур бүләк ясады бу кеше. Авыл халкы өчен музей китапханә ачылу зур вакыйга. Җирле мәктәп укучылары өчен дә үрнәк чара. 34 ел Олышырдан мәктәбендә татар теле һәм әдәбият укыттым. Кайныстыры иҗатын, тирәнтен өйрәндем. Конференцияләрдә катнаша торган идем. Һәм балалар белән һәр вакытта да Кайнасырының туган көндә атка утырып, балаларны утыртып, Каюм чишмәсенә, Каюм Насырының нигезен күрәгә балаларны ел саен алып менә торган идем. Менә хәзер Кече Шырдан авылында олы бәйрәм. Бу бәйрәмгә күрше төбәкләрдән дә, күрше авыллардан да килдек. Мин дә Шырдан авылыннан килдем. Шушы бәйрәмне үз күзләрем белән күрәсем килде. Татар теле ул урам теле, ламавойлар теле, әдәби гыйльми тел булырга сәләте юк аның дигән карашлар яшәгән заманда Каюм Насыри халкыбызның туган телен яклап чыкты. Ялган яла бу, без татарлар, телебез татар теле, мөстәкыйль һәм төзек кагыйдәле камил тел, бүтән телләрдән бер дә ким түгел. Эшләмәгәнлек сәбәпле генә ул шулай артта калган дигән ялкынлы фикерләре белән эш алып барган иде. Каюм Насыри әлбәттә безнең милләтебезнең тарихында, язмышында искиткеч зур урын алып тора торган мәгърифәтче, галим, киң кырлы, зур кулачлы мирас калдырган кеше. Каюм Насыриның, мәсәлән, мин үзем эшчәнлегемдә гомер буе өстәл китабым итеп файдаланып яшәдем аның тәрбия китабыннан. Ул китап бүгендә актуаль, никадәр генә без менә IT технологияларга кирип китмик. Әгәр дә бала үстерүче, бала тәрбияләүче әти-әниләр, яшьләр аның тәрбия китабын алып укып карыйлар икән, алар шулай ук аны бүген дә өстәл китабына әйләндерерләр дип уйлыйм. Каюм Насыри уникаль кеше. Галим, энциклопедист кына түгел, аның күп кенә хезмәтләре биология, ботаника белән дә бәйле. Шундыйлардан дару үләннәре хезмәте. Киләчәктә туристларга атап төзелгән маршрутка дару үләннәре дөньясына сәяхәт тә кертелергә фараз ителә. Кыяшлы матур көннәр, язгы назлы җилләр күңелләребезгә шатлыклы хисләр бүләк итсен. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллаша.